Шолы телеканалында яңалыклар чыгарылышы, сәнмесез студияда сезне мин Фәридә Сабирҗанова сәламлим. Бүген программада. Җинаятьче тоткарлыкларсыз үтә алачак, белгечләр куркынычсызлык таләпләре үтәлмәгән социаль мөһим объектларны атады. Шаллы туристлар җәлеп итә, шәһәрдәшләр һәм кунаклар өчен нинди маршрут әзерлиләр. Тарихи урыннарда Гүзәл Шиһапова булып кайтты. Бушлай китаплар таратыла. Яхшы китап акциясе балалар хастаханәсенә кадәр барып җитте. Хукук сакчылары тәҗрибә рәвешендә үткәргән сынауны шәһәрнең социаль мөһим объектлары үтә алмады. Шартлы җинаятьче исемлектәге һәр икенче бинага бернинди тоткарлыкларсыз кереп, шартлаткыч куя алган. Әлеге учреждениеләр арасында КАМАЗ мәдәният сарае, 6-нчы шифаханә, балалар һәм яшьләр иҗат сарае. Бу хакта бүген шәһәр хакимиятендә узган террорга каршы комиссия утырышында хәбәр ителде. Шунда тикшерү шәһәрнең күп кенә җәмәгать урыннарында оештырылды. Исемлектәге биналарның яртысында диярлек куркынычсызлык таләпләре үтәлмәүе ачыкланды. Әлеге нәтиҗәләр шәһәр башкарма комитеты җитәкчесендә зур ризасызлык тудырды. Ваши объекты вы проводили инструктаж со своими директорами или нет? Ну, конечно, а что это такое вот? ДК КАМАЗа, Центр творчества детей, молодежи. Это что такое? Как вы проводили? Ринат Абдуллин объектларда кабат инструктаж үткәрергә кирәклеген ассызыклады. Май бәйрәмнәрендә шәһәрдәге куркынычсызлык чаралары тагын да көчәйтелергә тиеш дип белдерде ул. Шоллы туризм маршрутлары исемлегенә кертелде. Хәзер туристлар Шоллыны алдынгы үстерелешле шәһәр буларак яңа яктан ача ала. Шәһәргә килүчеләр өчен хәтта КАМАЗ заводы конвейерларын күрү мөмкинлеге дә тәкъдим ителә. Ел саен республиканың милли музее яңа турлар белән таныштыра. Бу юлы Шоллы алдынгы үстерелешле территория дип аталучы маршрутларны беренчеләрдән булып журналистлар күрде. За моей спиной находится знамя Всесоюзная ударно-комсомольская стройка. Побывала в космосе в 1972 году и передана на вечное хранение в наш музей. Факел тоже передавался по всем Всесоюзным ударно-комсомольским стройкам. Заключительная стройка стала завода КАМАЗ по счету 14, тоже на вечном хранении в нашем музее. Маршрутның беренче ноктасы шәһәр тарихы музее бирде. Шаллы төзелеше КАМАЗ заводына нигез салу тарихына кагылышлы экспонатлар шактый. Музейда ук Шаллы халкының көн күреше, Бөек Ватан сугышында катнашучылар һәм бөек җиңүгә безнең төбәк керткән өлеш турында да мәгълүмат тупланган. Шәһәрнең истәлекле урыннары буенча экскурсия туристларга шәһәрне яңа яктан ача. Төп истәлекле урыннар Владимир Высоцкий, Абдулла Тукай, Муса Җәлил һәйкәлләре, Ватан ана мемориалы, энтузиастлар бульвары. Автобуслар хәрәкәт иткәндә дә Шаллының бай тарихы бәян ителәчәк. Иң беренче шаган әйбер әлбәттә аның үзенчәлеге бүтән шәһәрләргә ошамау. Күп шәһәрләрдә булсак та, аларның һәрбер шәһәрнең үзенең ниндидер изюминкасы була. Әлбәттә менә бу шәһәрнең әлеге скульптур композициясе, бульвары бик кызыклы, тарихы, музее, әлбәттә КАМАЗ заводы турында безгә бик кызык булды инде. Без Шаллыны шундый эре сәнәгать үзәге итеп беләбез бит инде. Аның КАМАЗ машиналары бөтен дөньяга данлыклы. Менә монда журналистларны алып киләсен ишеткәч тә бөтен кеше шуның кадәр кызыксынды Казанда. Шаллы йөк машиналары җитештерүче моношәһәр туристлар КАМАЗ заводында булмаса, экскурсия тулы булмас иде дип белгечләр. Бирдә КАМАЗ тарихы музеена һәм цехта автомобиль җыю урынына экскурсия каралган. Мы общаемся, уже сотрудничаем с отделом по промышленному туризму. Без КАМАЗда сәнәгать туризмы бүлеге белән хезмәттәшлек итәбез. Алар безгә турлар тәкъдим итә. Автомобиль заводының төп конвейерында, тимер кую заводында булу туристларга бик кызык булачак. КАМАЗ йөк машиналары 80-нән артык илдә кулланыла, шуңа күрә Шаллы алдынгы үстерелешле территория дип аталучы экскурсия чит ил гражданнарын да җәлеп итәчәк дип белгечләр. Әлеге тур белән туристлык агентлыклары кызыксына башлаган инде. Төркемнәр тупланган очракта шәһәр тарихы музеена мөрәҗәгать итәргә кирәк. Беренче кунаклар җомга көнне Мәскәүдән киләчәкләр. Гүзәл Шиһапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Җиңү паркына Т-34 танкы куелачак. Шәһәр төзелеше советында Җиңү паркы мемориал зонасын проекты хупланган иде. Проект нигезендә биредә 3 танк торырга тиеш. Шәһәрдәшебез Хафиз Бәдретдинов узган ел ук паркта фашистларны җиңү символы булган Т-34 танкы торырга тиеш дип белдергән иде. Ул әлеге теләген Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогинага җиткергән. Әлфия Кагогина хәзер чын танкны эзләү белән мәшгуль. Ул оборона министры Сергей Шойгудан ярдәм сораган. Министр 9 майга кадәр җавап бирергә тиеш. Депутат танк табыла калса, аны реконструкцияләү һәм урнаштыру буенча барлык чыгымнарны үз өстенә алачак дип белдерде.
Әлеге бүләк шәһәр көненә әзер булачак танкны 2 хәрби техника уртасына үзәккә урнаштыру күздә тотыла. Я прониклась этой идеей. Миңа бу идея ошады. Өлкән буын өчен бу бик мөһим. Яшьләр дә Бөек Ватан сугышын истән чыгармаска тиеш. Ветераннар фашизмны җиңү өчен зур көч куйган. Бүген Россия парламентаризмы көне 1906 елның 27 апрелендә Санкт-Петербургта Беренче Дәүләт Думасы үз эшен башлап җибәрә. Парламентаризмның 110 еллыгын КФУның Чаллы филиалында билгеләп үттеләр. Биредә Россиядә парламентаризмның үсеше дигән темага конференция оештырылды. Онда республика һәм Рәсәйнең төрле югары уку йортларыннан килгән мөгаллимнәр, фән эшлеклеләре, сәясәтчеләр һәм студентлар үзләре катнашты. Парламентаризмны яшь буын иң беренче чиратта демократиялелек, законнар кабул итү һәм аларны үтәүгә бәйләп аңлата. Бу өлкәдә җитди фәнни эш алып барган студентлар да конференциядә чыгыш ясады. Әлеге тема миңа бик кызыклы булды. Чөнки хәзерге вакытта дәүләт органнарында хезмәт итү буенча законнар актив кабул ителә, аларга үзгәрешләр кертелә. Күптән түгел, мәсәлән, полиция турында закон кабул ителде. Һәм шушы үзгәрешләрнең халыкка ничек барып җитүе, аларны дәүләт хезмәткәрләре үзләре ничек аңлаулары бик мөһим. Яхшы китап акциясы бүген Кама балалар медицина үзәге пациентларын сөендерде. Апрель башында Камаз мәдәният йорты шәһәрдәшләрдән китап җыю буенча хәйрия акциясы оештырган иде. 10 көн эчендә 400дән артык җыентык тупланды. Аларның бер өлешен нәни пациентларга, калганын күп балалы гаиләләргә тараттылар. Оештыручылар әйтүенчә, әлеге акция алга таба да дәвам итәчәк. Балаларга китап уку дәвалану процессына яхшы йогынты ясый ди табиблар. Хастаханәдә, китапханә дә бар. Очень хорошо влияют книги. Кызыклы эчтәлекле хикәяләр, мәсәлән, мәктәп тормышындагы көлкеле вакыйгалар турындагы әсәрләр баланың кәефен күтәрә һәм тизрәк савырга ярдәм итә. Чаллы студентлары безнең Татарстан дип аталган республика күләм бәйгедә җиңде. Онда Татарстаннан 1000 проект катнашты. Аларның 40-ын сайлап алдылар. Кама дизайн институты студентларының проектлары беренче 2 урынны яулады. Студентлар энтузиастлар бульварын һәм Свияжск шәһәрчеген үзгәртү буенча проектлар тәкъдим иткән иде. Эшләрне Рөстәм Миннеханов һәм президент ярдәмчесе Наталья Фишман бәяләде. Хәзер җиңүчеләрнең эше белән Чаллы башкарма комитеты да кызыксынды. Тулырак алдагы сюжетта. Шишкин бульвары энтузиастлар бульварының дәвамы булып тора. Яшь архитекторларның игътибарын шул җәлеп иткән. Бу ял итү зонасын бульвар дип атап булмый, ди студентлар. Биредә төзелеш урыны койма белән әйләндереп алынган. Әмма ничә ел дәвамында бернинди эштә алып барылмый. Мы хотим, мы сделаем здесь красивый парк. То есть от начала у нас получается 29-й комплекс и до конца 30-й комплекса. Кызлар дизайн институтында укый, проектны алар укытучылары белән бергә уйлап тапкан. Алар Шишкин бульварының шәһәрдәшләр һәм Чаллы кунаклары өчен уңайлы һәм кызыклы итәргә тели. Проект нигезендә архитектор Илдар Ханов идеясы. После смерти Ханова вот наши студенты... Илдар Ханов вафатыннан соң без аның иҗади идеясын дәвам итәргә булдык. Скульпторның тормыш иптәше белән аралаштык. Ул Хановның моңа кадәр бер кайда да күрсәтелмәгән 2 сынын проект өчен бирергә ризалашты. Для начала будет зонирование. Иң элек территорияны зоналарга бүләчәкбез. Биредә велосипед җәяүлеләр өчен юллар һәм Илдар Ханов музее булачак. Төрле чаралар үткәрү җәй көне фильмнар күрсәтү өчен амфитеатрда коралган. Бульварны Ханов скульптуралары бизәп торачак. Биредә җир астында урнашкан автомобильләр кую урыны ясарга телибез. Аңа 2 юл илтәчәк. Шишкин бульварын төзекләндерү проекты безнең Татарстан Республика күләм проектында җиңү яулады. Чаллы студентлары тәкъдим иткән идея турында хакимияттә узган матбугат конференциясендә сөйләштеләр. Хәзер проект авторлары белән башкарма комитет хезмәткәрләре эшли, әмма шәһәр бюджетыннан проектны тормышка ашыруга акча бүлеп бирелмәячәк. Победитель республиканского молодежного форума. Республика күләм форумда җиңүчеләргә без теләктәшлек итәчәкбез. Без проектны чынга ашыруга ярдәм итәргә теләүчеләрне эзлибез. Әлеге Чаллының бу зонасы тиешле дәрәҗәдә яктыртылмаганда, биредә чүп-чар төзелеп бетмәгән объект, ватык балалар мәйданчыгы һәм таушалган эскәмияләр бар. Иң мөһиме хәзер инвесторлар табу, ди проект авторлары. Айгөл Юнусова, Ксения Антонова, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар, яхшы кәеф теләп мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.